Мәктәпләрдә флаг күтәрү һәм гимн яңгырату традициясын яңартылар. Бүген балалар патриотик рухта тәрбияләнәме? Армия хезмәте дәрәҗәсе арттымы? Эфирда таяныны тапшыруы студияда Алмаз Гафиятов исәмсез. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар. 9 май якынлаша, чыннан да безнең илебез, халкыбыз өчен бик зур бәйрәм. Ләкин патриотлык турында сөйләшәсе килә бүген. Чыннан да патриотлык төшенчәсенә ниндирәк аңлатма бирергә була икән, Хәлил әфәнде, ничек уйлыйсыз? Шуннан да бу бик актуаль тема. Беренче чират минем рәхмәт әйтәсем килә безнең телевидениегә шушы теманы күтәреп чыккач, бу монда катнашкан кешеләр дә, тамашачылар да бик канәгать булырлар. Шуннан да бу бик актуаль тема. Патриот тәрбия дигәндә без инде ватанны ярату хисе соңгы вакытта әйтергә кирәк, ул соңгы вакытта дигәне 30 ел инде аңабызда безнең флагыбыз акча булып торды. Без балаларга шуны сеңдереп килдек. Үзеңнең тормышың ничек бай була, шуның белән син бәхетле буласың дип. Ул дөрес девиз түгел, шуңа күрә безгә патриотик тәрбиягә кире кайтырга кирәк. Безнең үзебезнең ватаныбызны сакларга тиешбез. Бездә үзебезнең геройларыбыз бар. Чыннан да безнең үзебезнең символларыбыз бар. Шул рәттән флаг, гимн, алар тукталырбыз әле без. Рафил әфәнде, чыннан да бүген күпләр патриотлык дигәндә ничектер хәрби тематиканы гына күз алдына китерә кебек. Чынлыкта алай түгел бит. Ул бит инде туганнан бирле башланырга тиеш. Гаиләләрдә тәрбияләнеп. Аны кайтып булмый инде хәердәге Советлар Союзы ягына карагызлар анда. Октябрёнок, пионер, комсомол, алар бөтенесе кешенең башына керәләр яратырга үзеңнең илеңне, патриот башка кертәләр. Хәзер элементлары бар, карагызлар, Владимир Владимирович хәзер инде кул куйды мәктәпләрдә менә бу күтәрергә флагны, гимн уйнарга. Менә карагызлар, 3нче көн без бронзага уйнадык команда нинекен, Казаночка баскетбол. Мин инде үзем генә чакырдым Казанский режиссурстан bir 60 полицейский. Бастылар да гимн вакытында җырларга тотындылар. Татарча, урысча, бөтен зал шак катып тора. Ул тоже патриотик. Патриотлык шуннан башланадыр инде, ләкин кызганыч. Хәтта Татарстан гимнын турында әйтүрем, инде Татарстан гимнында җырладылар. Россия гимнын белмәүчеләр бар бүген. Һәм балалар белми, мәктәп белмәүчеләр бар түгел, 90% белмәй. Ни өчен? Симон әфәнде, менә шунда мәктәпләрдә нәкъ менә әлеге күренешне хәзер яңартып җибәрү шуннан башлана түгелме? Һәм әлеге адымнар алар киләчәктә безнең менә шушы буынны нәкъ менә патриотик яктан дөрес тәрбияләргә этәргеч бирер дип саныйсызмы? Мин бераз гына сезнең фикерегез белән килешмәс идем. Чөнки мәктәпләрдә тәрбия темасы ул һәр даим алып барыла һәм ул барды. Шул нисбәттән патриотик рухта балаларны тәрбияләүдә яшәп килә иде. Ләкин ул кадәр яңгырап күрсәтелмәсә дә ул бар. Менә бу хәзерге дәүләт флагларын күтәрү һәм гимннарны яңгырату ул инде яңа баскыч булып торачак. 25 апрель көнне бу юнәлешкә старт бирелде. Җәйге көннәрдә ул шәһәр арты һәм мәктәп тирәсендәге лагерьларда флаг күтәрү һәр көнне дә булачак. 1 сентябрьдан башлап инде яңа уку елыннан башлап ул һәр мәктәптә дә үткәрелә торган чара булачак. Әйе, шул ук вакытта, ләкин без монда әйтәбез, чагыштырабыз инде еш кына. Элегрәк ничек булган мөнәсәбәт дип. Иләс әфәнде, чыннан да менә патриотлык төшенчәсенә моннан, мәсәлән, инде 30 ел элек, 40 ел элек нинди мөнәсәбәт иде. Хәзер ничегрәк һәм соңгы елларда чыннан да патриотлык темасына карата менә мөнәсәбәт үзгәрәме сезнеңчә? Мөнәсәбәт үзгәрә. Элекке белән алганда безнең чир халкында инде совет тәрбиясе булды. Анда үзенең бу якка аның инде излексезлеге бар иде. Һәм без ул чир кешеләре өчен бу үзгәреш чорында әзрәк ул сәйри булса да, мин әйтмәс идем, патриотизм менә беткән иде дип. Юк. Менә дөрес әйтте Симон әфәнде, мин инде гомер буе укытучы буларак мәгариф системасында эшләгәч, ул һәр вакыт барды, әмма ләкин һәрберсе план нигезендәме башка чараларда да бар иде ул, бетмәде. Әмма ләкин бүгенге чорда менә бу патриотик тәрбиянең бер төслерәк иттереп ил күләмендә бер төслерәк тәрбия кылу нигезеннән башлауның бер вакытта дияр идем. Флагларны китереп. Әмма инде мен су транспорт университеты җитәкчесе буларак бездә ул һәр вакыт бар иде.
Безнең инде үзебезнең традициялар, флаг күтәре булсынмы, ил турында гимннарны белеме ул бар. Ул күп мәктәпләрдә якланыла да, гимннарны да бу бар иде. Әмма ләкин менә бу инде яңа баштан көчле иттереп безнең икенче идеологиягә әйләндерү вакыты килеп җитте. Ул сиңа бит барыбер, Чын мәгънәсендә хәзер кирәк, киләсе буын өчен. Ул аны инде хәтта үзе аңламаса да, шул балалар мәктәптә ул барыбер кирип сеңеп, ничектер инде автоматик рәвештә формалашырга тиештер. Ләкин без төп шул инде темага әгәр дә әйләнеп кайтабыз икән, Фәнис әфәнде, менә шуннан да ул бит патриотлык күренеше нәкъ менә бигрәк тә ир-атларда, егетләрдә нәкъ менә армия хезмәтенә үстерәгән белән бару белән бәйле. Һәм без соңгы елларда бу күренешне күзәтәбез. Мәсәлән, шул 10 ел элек булсынмы, ничектер армиягә мөнәсәбәт үзгәреп, күбрәк кеше ничектер инде баласын калдыру һәм армиядан качуын караса, соңгы елларда статистикада бу хакта сөйли, балалар үзләре теләп баралар. Аңлашыла, әти-әниләр басым ясарга мөмкин һәм әти-әниләрнең борчуларын аңлап була, ләкин балаларның менә үстерәге белән нәкъ менә патриотлык хисләре уяну. Ул шулай ук инде миңа калса соңгы арадагы нәкъ менә бу үзгәргән күренештер. Мен сез моны килешәсезме? Шуннан да соннар шул хакта сөйләйме бу? Килешәмез белән ул бөтен патриотлык бергәштә ул яклаган түгел, шул менә физик хакындагы неме тәрбияләү. Допустим, без бөтен күп ярышлар оештырабыз военно-патриотический автомат студиясымы, гранат ату дисеме инде. Менә ул бар бит балаларны шул менә мәктәп чорында башлап инде. Аларны күрүбез бит инде. Кирәк уйныйлар. Дөрестән дә менә мен шушы 10 ел эшләү дәверендә чагыштырып карыйм да неме егетләр балаларны инде. Элек 100 кешенең 10 кешесе кача берсә әйтик инде яшен батырын түгән теге төрле сәбәпләр дип, бүгенге секундә инде менә егетләр үзләре телеп Кайсы берсенә менә монда образование бар, белә досрок экзаменнарын биреп, үзләре телеп армияга бара, бүгенге көндә менә шундый аларның хисләре бар инде, барып татыганнар. Үзең үзгәрдеме? Нәрсә бу? Нәрсәгә бәйле бу? Ышаныч артымы шул армиягә? Нәрсәгә бәйле? Дөрестән дә безнең бит хәзер бүгенге көндә күп үзгәрешләр кичердек, монда без яңа вооружение, яшәшен батыр. Ышаныч та бар инде без хөкүмәткә бүгенге көндә. Алай башында күрүбез бит менә. Мин Татарстанны чагыштырып кына карыйбыз да инде. Любой каприз дип әйтәм инде. Безнең бит үзе беләсез, подшеф частьләрдә бар. Татарстан егетләре безнең һәрбер районның үзләренең частьләре бар. Шунда хезмәт итәләр. Алар беләләр, авыр вакытта булса, анда район, республика мала һәр вакытта булыша ярдәм итәргә мөмкин. Шуңа күрә алар үзләре теләп баралар. Беләләр, алар бүген поддержка бар. Алар шаналар безгә, безнең җитәкчеләргә, республика һәм безнең президентка инде. Патриотик тәрбия рәсенчә ничә яшьтә башланырга тиеш ул? Баланы менә тугач та өйрәтә башларга моңа, мәктәпләрдә башларгамы бу эшне, гаилә эшләргә тиешме моны, мәсәлән, шул белем бирү учреждениеларымы, ничек формалашырга тиеш бу менә тәрбия дигән сүз? Беренчедән шуны әйтеп китәсем килә. Менә сез барыгызда хәтердә инде безгә кичкенәдән әби-бабайлар безнең әти-әниләргә әйтә, балаларга, яшьләргә берәй-берне 10 тапкыр сөйләсәң, аның берсе истә кала дип. Әгәр 100 тапкыр сөйләсәң, унысы истә кала дип. Шуңа күрә менә бу система турында, флаг турында, гимн турында, патриотик тәрбия турында безнең кичкенә бала туудан сөйләргә кирәк. Ничек күбрәк без аның турында әйтәбез, шулай сөйлибез, баланың инде бу әлбәттә күңеленә сеңеп калачак. Инде сорауга килгәндә, бу менә безнең конаклар башлап җибәрде бу теманы. Бу бер вакытта да мәктәпкә генә кагылырга тиешле әйбер түгел. Безнең хәзерге вакытта кызганычка каршы патриотик тәрбия системалы рәвештә эшләнми. Минемчә, ул менә мәктәп системасында бик яхшы эшли. Ләкин балалар бакчасында аның турында бик әз сөйләнә. Инде мәктәпне бетерсәң, мәсәлән, 9-ны бетереп китүче балалар бар, 11-не бетереп китәләр. Вузда патриотик система турында гомумән андый система юк. Элек менә шулай ук безнең әйттеләр, Октябрьонок бар бит инде, аннары безнең пионер и комсомол. Менә ул система юк. Шуңа күрә менә шушындый бер, мин әйтмим, СССР вакытындагы системага кайтырга кирәктер дип. Ләкин менә шушындый бер бөтен школа, СУЗ, ВУЗ системасындагы менә шушыны патриотик тәрбия системасын без җайласак, үзелмәс системаны. Минемчә, ул тагында кирәкле нәтиҗәгә килер дип уйлыйм. Күпләр әйтә, нәрсәгә мәҗбүр итәргә шул мәктәпләрдә, ни өчен менә махсус рәвештә һәр даим шул ук флаг күтәреп, һәрбер җирдә инде гимн яңгырату кирәкме икән дигән сорау туа. Ләкин кайбер илләрдә бу махсус башкарыла бит. Һәм андый мисаллар да бар. Безнең слайдка игътибар итсәк, илләр тәкъдим итәләр. Мәсәлән, АКШта гаиләләрнең яртысы өйләрен Америка флагы белән бизи дигән. Менә машиналарның 20% Америка флагы урнаштырылган дигән. Бу бер генә мисал түгел, шуннан да Хытайда менә Бөек Милләт булу хыялы белән яши, шуңа күрә бу илләрдә патриотик тәрбиягә игътибар зур дигән матбугат чараларында патриотик материаллар шактый урын ала, патриотик хисләрне уятучы музейларга керү бушлай дигән. Менә бәлки менә бу мисалны да безгә алырга кирәктер әле. Япония шулай ук хөкүмәте мәктәпләр өчен үз иленә мәхәббәт хисләре уяту программасы булдырган, хәтта патриотлык өчен билге дә куярга тәкъдим иткәннәр. Менә Япониядә шундыйрак күренеш, Европада гомумән
тарихи конкурсларга игътибар көчле, ул бәйгеләрдә патриотлык белән тарих бәйләнештә дигән фикер яңгырый. Дәүләтнең һәм мәдәниятын саклаучы дәүләт программаларында аз түгел Европадагы. Мисал, бу менә Үзбәкстанда, мәсәлән, мәктәп, лицей, югары уку йортлары каршында хәрби патриотик клублар эшләп килә, шулай ук хәрби әзерлеккә һәм спортка юнәлдерелгән лагерьларда күп. Менә мондай мисаллар күп, мәсәлән, шул ук Төркиядә, анда адым сайын игътибар икәнсездер инде, Төркия флагы бар, һәм анда инде гомумән кайбер илләрдә, мәсәлән, булучылар, сәяхәт итүчеләр ул илнең флагларын, әлемнәрен истәдә калдырмаска мөмкин. Менә шул илләр кемнәр үзләренең флагларын, патриотик рухларын сиздерә, аларның инде истә калдыру мөмкин түгел. Һәм Россиядә дә, Рафил әфәнде, бу кирәкме? Кирәк. Адым сайын Россия флагы торырга тиешме? Татарстанда Татарстан әлеме булырга тиешме? Ул Татарстанда Россия белән Татар флагы торырга тиеш. Мин уйлап торам, шулай булса, кемгә мишәйтте ул? Беркемгә мишәйтмәй. Менә карагыз әле, беренче каягына барып кермәсеннәр, флагны бәреп төшерәләр. Соғышлар вакытында менә флагны бәреп төшерәләр. Значит, флаг каядыр алга тарта, каядыр патриотик хис бирә торган хәл бит. Менә безнең олимпийскийлар, кызлар, егетләр җыламыйлар гына бит. Юк. Гимн юк, флаг юк. Менә бу иң мөһим мизгилләрне кичерү өчен дә гомере буе шуңа баралар. Шуңа да мәктәпләрдә менә моны күтәрү хәзер нәрсәне үзгәртәчәк, Симон әфәнде, сезнеңчә? Менә ул флаг күтәрү турында сүзне башлаганча әйтеп үтим әле. 2016 елдан башлап Рәсәй күләмендә Юн армия һәм Рәсәй укучылары хәрәкәте бар. Ул 2016 елда төзелгән оешмалар, әлбәттә алар бүген үсеш алалар. Ул балалар шушы оешмада булып, инде үзләренең патриотик хисләрен чагылдыралар. Юн армия хәрәкәте республикада зур үсеш алды инде бүгенге көндә. Дәүләт флагларын күтәрү мәктәпләрдә һәм гимннарны яңгырату, ул әлбәттә балаларда зур горурлык хисе уятачак. Мин шулай дип саныйм. Киләчәктә патриотлык тәрбияләрдә нинди үзгәрешләр кертергә кирәк? Бу хакта рекламадан сөйләшербез. Татарстан Яңа телеканалында Таяну нуктасы тапшыруы, біз енді патриотлық һәм патриотик тәрбия турында фикер алышабыз бүгінгі студияда. 9 май якынлаша, шуннан да 9 май алдыннан илебездә ничектер барыбер патриотлык рухы арта дигән сүзләр белән килешәсезме, Хәлил әфәнде? Әлбәттә, бу бит инде бер көн белән генә шикләнеп калырга тиеш түгелдер. Юк инде, ул һәр кешенең, безнең илнең һәр кешенең канында булырга тиеш. Ул без җиңүче. Без фашизмны җиңгән, Европаны коткарган, гомумән җыен дөньяны коткарган ил, шуңа күрә аны без берничек тә оныта алмыйбыз, ул горурлык. Менә бу патриотик тәрбия турында сөйләгәндә, минем әйтәсем килә, аны хәрби тәрбиягә генә калдырырга кирәк түгел. Без үзебез менә җиһангирлар системасын булдырдык һәм аны практикада эшләп карадык. Ул эшли. Монда элекке октябрятлар да бар, комсомол да бар, монда системалы рәвештә һәм бу федераль Мәскәүдә конкурста җиңеп чыкты. Безнең проектыбыз бар. 2015 елны Җиһангир страна Гагаринцев дигән проект белән біз шунда җиңеп чыктык һәм безгә үзебезнең илнең геройларын кайтарырга кирәк. Менә безнең онытылган героебыз Юрий Алексеевич Гагарин. Аны Америка Кушма Штатларында 12 апрельдә уздыралар Юрьева ночь дип. Чөнки Юрий Алексеевич Гагарин шканда Америкада төн булган һәм шушы Юрьева ночны безгә кайтарып, бездә уздырмакчы булалар. Безнең урыс кешеләре, татар кешеләре мул, Казанда мул. Менә без 12 апрельдә Юрьева ночь уздырабыз. Нинди Юрьева ночь? Ул 9 сәгать 7 минутта очкан җиһанга День Гагарина булырга тиеш. Гагарин көне булырга. Юк, Гагарин ул каһарманнар арасында иң онытылган кеше түгел, һич кенә дә. Аны жабырга тырышалар. Менә ансы аерым мәсьәлә. Ильяс әфәнде, менә мәҗбүриләп кертү кирәкме икән монда? Әгәр дә кешегә һәр даим төрле яклап шул ук гимнны ятла, һәр җирдә флагны күреп йөр, шул ук менә бөтен һәр вакыт мәҗбүр итеп килсәләр, дөресме ул? Әллә монда ничектер башка алымнарны табарга кирәкме сезнеңчә? Монда башка алымнар белән, акыл белән эшләргә кирәк. Инде кертелә торган дәүләт күләмендә кертелә торган уку йортларында системалар эштә барсына бер төсле булырга тиеш, ниндидер мәгариф системасы югары, мәгариф системасына төшәргә тиеш. Бу бер. Икенчесе, һәр бер нәрсә яратудан килә. Илеңне ярату өчен, әгәр иңдә яратыш бар икән, гаиләдән тотына бит инде. Безнең илебез гаилә бит инде. Шуңа күрә анда да
тәртип бар, һәм гаиләңне яратасың, туган авылыңмы, туган шәһәреңме, һәм шуннан китеп ил барлыкка килә. Безнең 90-нчы елдан узган менә бу арада нәрсә генә эшләмәделәр, нәрсә генә кермәгән. Шуңа күрә менә бу хәзер башланган безнең флагтан башланганы дөрес. Гимннарны без былай да өйрәтәбез, мәктәпләрдә булсынмы, югары укырлары булсынмы беләләр. Ул да кирәк. Нәрсәсен ул патриотизм, һәрбер нәрсәдә үз илеңне ярату дигән сүз. Без чагыштырганда менә бүгенгесе көндә Аллага шөкер мин карыйм, без бит икән бик көчлеләр, бик берләштек. Һәм без аңлыйбыз, безнең илебез бик яратабыз икән, барыбыз да ярата. Әмма ләкин менә шул вакыттан бу адымнар дөрес бара һәм башланды дияр идем. Мәҗбүри дигән нәрсә сез уздык инде без, мәҗбүрисез. Кем нәрсә эшли, шуны эшләгән замана узды. Менә без күрдек, безнең илебез бар, һәм бу илне тагын да алга күтәрер өчен берләшеп, бер тәртиптә барырга тиеш күп мәсьәлә. Һәм сораштыру бар безнең, бергәләп карыйгаланыр дәвам иттеребез. Сез Россия гимнын беләсезме? Беләм. Татарстанныкын? Тоже беләм. Сез Россия гимнын беләсезме? Беләм. Татарстанныкын? Беләм. Нинди сүзләрен беләсез? Бәлки бер җөмләсен беләсездер. Татарстан гимны? Әйе. Безнең белмим в общем. Россиянең бер-ике сүзен җөмләсен. Россия, священная наша держава. Россия любимая наша страна, могучая воля, великая слава, твое достояние на все времена. Сез Россия гимнын беләсезме? Нигә белмәскә? Беләсез. Беләм. Татарстанныкын? Татарстан так не очень, но много раз слышал. Приятно слушать этот гимн. Менә шундыйрак фикерләр яңгырады. Семен әфәнде, гимнны беләләрме юкмы дигән сорау яңгыраган иде. Шуннан да бүген гимнны белү дәрәҗәсен ничегрәк бәялисез? Шул ук мәктәптә өйрәнергә тиеш бит инде. Олы яшьтәгеләргә гимнны өйрәнеп торуның файдасы юктыр. Гимнның сүзләрен әлбәттә мәктәптә өйрәнәләр. Рәсәй гимнны да һәм Татарстан Республикасы гимннарының сүзләрен мәктәптә өйрәнәләр әлбәттә. Бүген менә бу ни дәрәҗәдә актуаль? Менә Рафил әфәнде әйткән, 90% белми ди. Бу дөреслеккә туры киләме? Мәктәп балалары өчен туры килми. Мәктәп балалары беләләр. Гомумән халыкны алсак, әгәр дә менә бу илебезне дип әйтик инде, аларның күбесе гимнны белми булып чыгамы бүген? Менә ни дәрәҗәдә патриотлык хисләре нәкъ менә әлеге гимнны белүгә бәйле сезнеңчә? Беләсезме, менә бу яңа указ нигезендә, менә президент указын тормышка ашыру максатыннан бит инде без хәзер шушы эшләрне алып барабыз. Ул бит әле гимнның сүзләрен өйрәнү түгел, дәүләт символларының тарихын белү дә кирәк булачак. Шуңа күрә без хәзер дәүләт флагының тарихында өйрәтәчәкбез, шул ук вакытта гербның тарихында өйрәтәчәкбез. Гимнны алар җыр дәресендә дә, класстан тыш чараларда да башкаралар. Менә бу белү үзеңне инде патриот дип шун мәгънәсендә санау Раил, ничек бәяләнергә тиеш? Гомумән, ничектер бүлеп карарга ярыймы? Менә бу кеше патриот шуннан да үз иленең, бу кеше патриот түгел дип. Менә андый төшенчәләр бармы һәм алар гомумән безнең бүгенге тормышта булырга тиешме синеңчә? Ну, беренчедән, менә бөтен әйберне дә, менә без фикер алышабыз, әйме патриотик тәрбия белән генә бәйләргә ярамый. Мәсәлән, без бит инде тугач, әтиянебезнең исемен беләбез, әби бабайның исемен беләбез, кайсы шәһәрдә туып үскәнебезне беләбез. Нишләп без үзебезнең туып үскән илебезнең флагын белергә тиеш түгел? Монда теге патриотик тәрбия әлбәттә ул кирәк, ул булырга тиеш. Ләкин син үзең илеңнең флагын, үз илеңнең анда гимнын һәм флагларның нинди төс нәрсә аңлатканын син гомумән үзең өчен, үзеңнең белемең өчен генә дә белергә тиеш. Күп вакытта менә яшьләр сөйләшә, син гимнны беләсеңме диләр. Берсе әйтә, беләм ди, икенчесе белми ди. Димәк, беләм дигәне бит инде, теге ничек дип әйтим, акыллырак, фикерлерәк кебек тоела. Шуңа күрә менә шул яктан гына карасак та балаларга безнең өйдә, мәктәпләрдә менә моны аңлата белергә кирәк. Инде шулай ук менә сорауга килгәндә, минемчә, монда менә теге симпатриот түгел дигән сүз ул булырга тиеш түгел. Ни өчен? Чөнки ул менә патриотик тәрбия, ул бит менә кәгазьдә язылган әйбер түгел, ул йөрәктә булган әйбер. Ул я бар, я юкмы? Я ул синең йөрәгеңдә, күңелеңдә бар,
я ул синең юк. Әлбәттә инде моңа бу төшенчәне әзрәк кертеп карарга мөмкин, ләкин ул синдә юк икән, ул инде син теге 50 яшьтә дә дип әйтим, инде 60 яшьтә дә ул синдә булмаячак. Ләкин бу өлкәдә эш алып барырга кирәк. Менә нинди максатлар белән баралар, Фәнис әфәнде, хәрби хезмәткә бүген? Менә аларның элек, мәсәлән, шул илеңә үзеңнең инде бурычыңны бирү дип дигән төшенчә бар иде, бәлки ул дөрес тә түгелдер, буруч бирү дигән әйбер. Менә шул патриотик тәрбия, ниндирәк фикерләр ишетергә туры килә менә шул ук инде армиягә хезмәткә алынучылардан да? Дөрестән дә лабитан бурычлары, дөрестән дә кем дә булса бит инде безнең илме сакларга тиеш бит инде. Аңгыз безнең бурычыбыз, хиритләр безнең һәрберсендә. Егетләр аңлый. Бүгенге секундә аларда булмаса, әлбәттә шундый дә берсе бар теге эшкә уңышлы бигә бар хәзер. Шул ук силавы сутры кара башласалар, иң беренче сыйла армиядә булдымы дип. Аңласа да бер тәгеш булды менә, эшкә алмагач инде. Шуңа күрә мин уйлыйм ул патриот тәрбия бүгенгесенә булырга тиеш. Булсын, һәм инде менә мәктәпләргә кертергә кирәк, шундый элек бар безнең начальник подготовка предмет бар. Бүгенге секундә кызганычка юк инде. Менә ул да бик үзенең берсен бирәдер, результатлар бирәдер инде. Әлләшем алар без белән бергә шу коллегалар бергә эшләсәк, ул булса әйбәт булыр белем шуны. Соңгы елларда ничегрәк вазгыятны, узган еллар белән чагыштырганда, моннан беренче ел белән чагыштырганда соннар нәрсә турында сөйли. Артамы менә, әгәр дә сезнең районнар буенча алсак та без район буенча алсак, бүгенге секундә мин чагыштырганда әйтәм инде качып эшләр буенча әйме, качып дигәннәр. Бүгенге секундә практически юк инде безнең районда. Һәрберсе барабыз дип тора. Допустим, мне кайсы вакытта даже сайлап ала туры килә. Допустим, сен пока торып тора, потому что безнең, допустим, бу часть тулган, давай син кысына китәсең, менә шулай дип сайлап ала туры вакытлар килә инде. Әйтәләр тоже каршы түгел. Моңа только барсын ди. Дөрестән армиягә барып кайгытлар, алар үзгәреп кайталар. У яктан менә. Һәм без төп сорауга җавап бирмәдек, Рафил әфәнде. Сез җавап бирергә тиештер моңа һичшиксез. Сез әйттегез, менә элек бар иде бүленешләр дип шул ук балалар арасында да менә бу хәрби хезмәткә әзерлек кенә түгел, патриотик яктан да менә балаларны әзерләү. Монда без бит инде хәрбигә генә бәйләмибез. Бүген кем шөгыльләнергә тиеш? Әгәр дә дәресләрдә менә, мәсәлән, шул ук укытучылар моның махсус патриотлык буенча укытучы юк бит инде бүген. Әти-әниләрендә вакыты юк балаларны тәрбияләр. Менә кем бүген патриот хисләрен әзерләргә тиеш балаларны? Патриотизм илә башланырга тиеш, әти-әнидән башланырга тиеш, баба-әбидән башланырга тиеш, мәктәп. Менә карагызлар, без хәрби турында әйтәбез, менә юнар армия дибез инде, мощный патриотизм бара инде, армиягә барганда да. Но без онытабыз бүтән кешеләр турында. Менә карагызлар, безнең төркем, безнең IT егетләре, кызлары китәләр тегендә эшләргә. Безгә каршы эшләргә булмаса да инде почти безгә каршы. Без патриот булырга тиеш 100% кешенең башына. Патриотизм үзеңнең гаиләңнең, үзеңнең илеңнең историяны белү, битнесен белү. Монда бит не обязательно укытучы специальный патриотизм булырга тиеш. Аны эшләп булмый итеп. Историк безнең сөйли, литературада сөйли, кирип китә бүген Тукай кендек, Тукай турында сөйли. Ул бит тоже патриотизм инде битнесе. Менә шуны бара кирәк бөтен балаларга, бөтенесенә. Шулай булса, безнең илдә, әйтәмеш, патриотизм не обязательно менә бүген мылтык тотып җигреп йөрергә. Патриотизм, может быть, заводта, моторлап эшләгән, ул тоже патриот әйбер чыгаручы, алга бара заводны. IT егетләре уйлап чыга. Менә шулар турында тоже патриотлыкны хасил итәдер дә. Нәтиҗә ясап әйтсәк, Ильяс әфәнде, балаларны менә бүген патриотик рухта тәрбияләүдә нәрсә таян тасы булып тора? Бүгенгесендә Зәли хәзрәт әйтмешли, бөтен нәрсәне 60 яшькә җиткән картларга вәгазь уку кирәкми, балаларга тәрбия бирү кирәк. Алар менә монда бөтен нәрсәне киләсе буында була торган балаларга тәрбияләп. Чөнки бер көндә эшләнә торган, бер елда әйбер түгел, киләчәк буынга балаларны шул рухта тәрбияләп үстерә торган бер буын булачак. Һәм моның башы бар, менә бу безнең флаг күтәре дип атыйм, һәм булачак Алла теләсә. Шул гына. Патриотлык төшенчәсен димән һәркем үзенчә аңлый, үз иленә карата мәхәббәт бары тик бәйрәм көннәре белән генә чикләнеп калмасын иде дигән теләктә саубуллашабыз. Исәнлектә күрешергә ясын.